ягъни укы. Һәр нәрсәне яратучы Раббың исеме белән укы. Ислам барлыкка килгәннән бирле уку мөселманнар тормышының айрылгысыз өлешенә әверелде. Изләнү, тикшерү, өйрәнү, уку. Гәрчә мөселманнарның фәнни казанышларын һәм тикшеренүләрен өйрәнә башлавын төгәл билгели торган чыганаклар юк. Без исламның бик тиз таралуы һәм мөселман илләре шикләренең киңәюе нәтиҗәсендә дин тотучылар гарәп мәдәниятеннән тыш башка халыкларның казанышларын да күрә һәм үзләре аша үткәрә алганнар дип әйтә алабыз. Төньяктагы шикне Анатолиягә һәм көнбатыш Иранга, көньяк-көнбатышта Мисырга кадәр киңәйтү нәтиҗәсендә Дамаск, Хомс, Алеппо, Антакия, Александрия кебек фән үзәкләре мөселман дәүләтләре составына кергән. Мөселманнар Аллаһ Рәсүленең төп әмерләренең берсенә ияреп, нинди генә ерак юлга чыгарга туры килсә дә, белемгә омтылганнар. Шуңа күрә иман китергән кешеләр фән үзәкләренең ияләре мөселман булу-булмавына карамастан, анда белем алырга ашкынганнар. Әгәр дә бу омтылыш булмаса, мөселманнар ерак 649 елда ук Флотилежия һәм Кипр утравын буйсындыра алмаслар иде. Мөселманнарның төп бурычларының берсе изге Коръәнне бер бөтенгә җыю һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзен китап итеп бастырып чыгару булган. Бу үз чиратында яңа үсешкә китерә. Чөнки бу вакытка кадәр гарәп цивилизациясенә хас булмаган язу культурасы үсә башлый. Өйрәнелгән гарәп чыганаклары нигезендә 7нче йөздә мөселман халкы арасында гыйлем дәрәҗәсе көнбатыш илләр халкы белән чагыштырганда бик югары була. Моннан тыш, шул ук чорда каллиграфия белән кызыксыну арта. Мөселманнарның әйләнә-тирә мөхиткә тиз адаптация һәм башка мәдәниятләр белән аралашуы аларның дәүләтчелеген үстерүгә генә файдалы булып калмыйча, борынгы цивилизацияләрнең казанышларын һәм ачышларын алга таба гамәлдә куллану мөмкинлеге бирә. Шулай итеп мөселманнарның фәнни тикшеренүләр чоры башлана. Беренче вакытларда Өмәвиләр идарәчеләренең сарайларында Насара табиблары эшләгән. Ибн Ашкал, Әбу әл-Хакам алардан иң танылганнары була. Ислам дәүләтләре җитәкчеләренең ислам динендә булмаган галимнәрне үзләренең сарайларында тоту сәбәбе ул, әлеге галимнәр үзләренең белемнәрен мөселманнарның киләсе буыннарына тапшырып калдыру өчен. Моның өчен гарәп телендәге фәнни чыганаклар санын арттыру кирәк була. Шуңа күрә дөньяның башка телләрендә язылган хезмәтләрне гарәп теленә тәрҗемә итү эше башлана. Тарихта билгеле булган әвәлге китап Өмәвиләр хакиме Мәрвән беренче заманнарында тәрҗемә ителгән һәм медицина китабы буларак тәкъдим ителгән. Моннан соң тәрҗемә эшләре махсус оештырылган булмаса да дәвам иттерелгән. Бигрәк тә бу өлкәдә фән хакына тәхеттән баш тарткан Өмәвиләр ханзадәләреннән берсе булган Халид бин Язид аерылып тора. Халид бин Язид тарихта астроном буларак эз калдырган шәхес. Төрле тарихи чорларда мөселманнар астрономия фәненә аерым игътибар биргәннәр. Мондый зур кызыксынуның ике сәбәбе бар. Беренчесе, мөселманнар өчен фарыз гыйбадәтнең вакытын дөрес билгеләү. Ягъни яңа ай тууга бәйле рәвештә изге Рамазан ае керүен һәм намаз вакытларын төгәл билгеләү. Икенче сәбәп ислам шикләренең киңәюе белән аңлатыла. Шуңа Кәгъбә урынын, ягъни кыйбла тарафын билгеләү ихтияҗы туа. Аллаһы Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлям үзенең уммәтенең тормышын яктыртачак насихат калдырган. Гыйлем эзләгез, аның өчен Кытайга барырга туры килсә дә. Белем алу һәр мөселман өчен фарыз. Шулай итеп мөселманнар үзләренең бурычларын үтәгән. Мөселман галимнәре туплаган белемнәре һәм ирешкән казанышлары ярдәмендә фәннең күк гөмбәзен яктырта башлаган.